Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Хезмәт базарында иң актив уенчы кем һәм кадрлар кытлыгын ничек хәл итеп була, экспертлар фикере. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы эшен дәвам итә. Инде 3нче ел волонтерлар кабул итәләр, сортлыйлар һәм гуманитар ярдәмне махсус операция зонасына озаталар. Бу вакыт эчендә нәрсә үзгәрде? Җәйге каникуллар автоинспекторлар өчен кызу чор, ел башыннан Әлмәт юлларында 3 яшүсмер зыян күргән. 28 май көнне Әлмәттә гомумшәһәр планеркасында һәлак булган 2 хәрбинең туганнарына батырлык өчен медальләре тапшырылды. Россия Федерациясе президенты указы нигезендә хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары өчен медале белән үлгәннән соң Рафил Закиров һәм Роман Каюмов бүләкләнделәр. 213 меңнән артык татарстанлы эш эзли, әмма Әлмәттә кадрлар кытлыгы мәсьәләсе кискен булып кала. Бу хакта район башкарма комитеты җитәкчесе республиканың хезмәт базары мәсьәләләре буенча киңәшмәдә сөйләде. Анда Татарстан хезмәт министры һәм башка районнар башлыклары, предприятие җитәкчеләре катнашты. Соңгыларына хезмәткәрләргә ярдәм итү чаралары турында искә төшерделәр. Уку йортларын тәмамлаучыларны тәҗрибәсез эшкә урнаштыру турында сөйләштеләр. Эш урыннарын эзләүчеләр һәм аларны бирүчеләр турында республиканың хезмәт базары мәсьәләләре буенча киңәшмәдә сөйләштеләр. Анда Татарстан хезмәт министры, район башлыклары һәм предприятие җитәкчеләре катнашты. Әлмәттә тәкъдим ихтыяҗдан артып китә. Эш эзләүчеләрне җәлеп итү һәм югалтмас өчен оешмаларга субсидия бирү программалары турында искә төшерделәр. Принимайте на полный рабочий день, заработная плата, безусловно, не ниже МРОТ, и представляете какие-то меры поддержки. Все, что угодно. Где-то затраты на проезд. То есть доехал к вам, и вы это компенсируете и заявляете, что вот у меня есть такая-то социальная гарантия. Либо аренда жилья, либо какая-то однократная материальная помощь, единоразовая, либо ежемесячная. Шулай ук хезмәткәрләргә атналык хезмәт хакы түләүгә күчү мөмкинлеге турында фикер алыштылар һәм 30 яшькә кадәрге гражданнарны эшкә урнаштыру темасы да каралды. Рөстәм Миңнеханов карары буенча хезмәт юлын яңа гына башлаучылар өчен өстәмә түләүләр барлыкка килде. 4500 рублей в месяц из числа выпускников образовательных учреждений. Если иные представители молодежи, то есть не выпускники, то 2650. Эш бирүчеләрнең һәм эш эзләүчеләрнең аралашу чарасының берсе Бөтен Россия вакансиялар ярминкәләре. Әлмәттә акция инде 2 тапкыр узды. Предприятие җитәкчеләренә Россиядә эш бердәм цифрлы платформасында хезмәткәрләр сойларга тәкъдим итәләр. Анда республикада яшәүчеләрнең 213 мең резюмасы теркәлгән инде. Заберет работника тот первым, кто быстрее прочтет его резюме. И, конечно же, ждать, что человек в резюме напишет то, что вам нужно, но было бы, так скажем, это идеальной историей. Всегда человек пишет то, что он считает нужным написать о себе. И вот когда я слышу, когда представители кадровых служб говорят, ну вот у него есть там первый, условно говоря, такой разряд, там нам нужен был вот такой разряд. Коллеги, сегодня не то время, когда можно выбирать. Кадрлар кытлыгын ябар өчен республиканың хезмәт министры эш бирүчеләрне хезмәткәрләрдән баш тартмыйча усталыгы җитмәгән очракта өстәмә укытырга чакырды. Әлмәт шәһәр судында талау турындагы җинаять эше каралды. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 33 яшьлек ир-ат. 18 май көнне төн уртасында һөҗүм итүче булачак корбанны карауллап тора һәм аның банк картасыннан 17 мең сумнан артык акча алырга тели. Шикләнелгән кеше һәм аның корбаны акча күчерү мәсьәләсен хәл иткән арада ир-атның кызыксынуы югала һәм ул хатын-кызны җибәрә. Шуннан соң вакыйга урыныннан кача. Ир-атны хукук саклау органнары тапкан һәм аңа карата җинаять кодексының 162 маддәсенең 2 өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Суд барышында ир-ат гаебен таный, аның сүзләренчә, җинаяткә кредит йөкләмәләре һәм авыр матди хәле этәрә. Төнге маҗара Әлмәтлене 4 елга гомуми режимлы колонияга китерә. Әлмәт балалар бакчасы мөдире мошенниклыкта шикләнелә. Хукук саклау органнары фаразлавынча 48 яшьлек җитәкче эш вакытын исәпкә алу табеленә өстәмә ставкалар буенча эшләрнең үтәлеше турында мәгълүмат керткән. Шуңа күрә хезмәткәрләргә өстәмә хезмәт хакы түләнә. Алар аны мөдиргә күчерәләр. Бу гамәлләр балалар бакчасы ихтыяҗлары белән аңлатыла, әмма хатын-кыз аларны шәхси максатларында сарыф итә. 2017 елдан 2022 елга кадәрге чорда мөдиргә 674 мең сум акча күчерелгән. Хәзерге вакытта мошенниклык һәм хезмәт ялганлыгы маддәләре буенча җинаять эшләре кузгатылган, тикшерү бара.
Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы волонтерлары ялны белмиләр. 2 ел рәттән алар кабул итәләр, сортлыйлар һәм гуманитар ярдәмне махсус операция зонасына озаталар. Ел фасыллары үзгәрә һәм моның белән хәрбиләрнең ихтыяҗлары да. Ләкин битараф булмаганнар ярдәм кулы сузмый калмыйлар. Чираттагы партия штабка Сәрән мәктәбеннән килгән. Йөк кабул ителгәннән соң эчендәге барлык әйберләрне дә тәртипкә китерергә кирәк. Категориялар, исемнәргә, сортларга, имзаларга һәм аннан соң гына хәрбиләр өчен посылкалар формалаштырырга. Медикаменты, все это надо будет распределять отдельно. Медикаменты отдельно хозтовара. Светлана Шәрәфиева беренче көннәрдән үк үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабындагы барлык шәһәр волонтерларының остазы. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен штабның ишекләре эш көннәрендә иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр ачык. Вакыт узу белән хәрбиләрдән махсус үтенечләр дә барлыкка килә. Во многих полках прибились животные. Күп кенә полкларга йорт хайваннары ияләшкән, шуңа күрә этләр һәм песиләр өчен махсус азык китерергә мөмкин. Бу актуаль, бездән кайбер полклар сорады. Песиләр булганда куркынычсызрак, димәк тычканнар азрак булачак. Уешмалардан да, әлмәтләрдән дә гуманитар ярдәм регуляр рәвештә килә, ләкин эшче куллар җитми. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы посылкалар җыю белән генә түгел, ә мобилизацияләнгән гаиләләрнең көнкүреш проблемаларын хәл итү белән дә шөгыльләнә. Как можно больше все-таки нужно волонтеров. Мөмкин кадәр күбрәк волонтерлар кирәк. Без заявкаларга тизрәк җавап бирсәк, мобилизацияләнгән хәрбинең гаиләсе яисә ул яшьтәге ата-аналары үзләренең ялгыз түгеллеген аңларлар. Бу көннәрдә волонтерлар хәрби хезмәткәрнең әнисенә бакча казырга ярдәм иттеләр. Гомумән алганда ярдәм гадәти көнкүрешкә кагыла. Баланы мәктәптән каршы алу яки балалар бакчасыннан, карны чистарту, күченүдә ярдәм итү яки машинаны парковкалау. Бу вакыт эчендә Әлмәттә берничә волонтерлык берләшмәсе формалаша. Шул исәптән гуманитар ярдәмне алгы сызыкка кадәр алып баручыларда. Огромная благодарность всем волонтерам, которые... Бу авыр эштә катнашкан барлык волонтерларга зур рәхмәт. Посылкаларны җыю гына түгел, җибәрүдә. Битараф булмаганнарга элемтәне саклау җиңелрәк булсын өчен чат булдырдылар. Ярдәм итәргә теләгән һәркем экрандагы QR-код аша кушыла ала. Дарулар, шәхси гигиена әйберләре һәм консервлар һәрвакыт актуаль булып кала. Татарстанда елның төп профилактик акцияларының берсе игътибар балалар старт алды. Юл тәртибе сакчылары игътибарында хәрәкәтнең яшь катнашучыларының барлык категорияләре: җәяүләр, пассажирлар, велосипедчылар һәм башкалар. Автоинспекторлар сүзләренчә, борчылыр өчен сәбәп бар. Ел башыннан Әлмәт юлларында 3 яшүсмер зыян күргән. Бөтен төбәк буенча мәгълүматлар тагын да борчулы. 100 кеше зыян күргән, 5 кеше һәлак булган. Каникуллар башлану белән яшүсмерләрнең буш вакыты күбрәк, шуңа күрә аларны җәяүле буларак та велосипедчылар итеп тә күреп була. Госавтоинспекция МВД по Республике Татарстан. Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәтендә катнашучыларны игътибарлы һәм сак булырга чакыра. Ата-аналар үз балаларының иминлегенә җитди карарга тиеш. Балаларның куркыныч урыннарда, шул исәптән юллар янында караучысыз калмавын кайгыртырга кирәк. Хәрәкәтнең яшь катнашучыларның иминлеге еш кына өлкәннәрдән тора. Мәсәлән, алар белән бер машинада йөрүчеләр. Юл иминлеге экспертлары фикеренчә, пассажир баланың иминлеге тулысынча үзенең шофер ата-анасына бәйле. По итогам прошлого года Узган ел нәтиҗәләре буенча һәлак булган 17 баланың 12-се пассажир булган. Шуңа күрә дә өлкәннәргә профилактикага зур игътибар бирергә кирәк. Бөгелмәдә Гафиятуллин һәм Калинин урамнары киселешендә масса күләм юл транспорт һәлакәте булды. 26 май көнне көндез Land Rover автомобиле йөртүчесе Гафиятуллин урамы буйлап хәрәкәт итә. Һәм беренчел мәгълүматлар буенча светофорның кызыл төсенә уза. Һәм Калинин урамы буйлап яшел төскә барган Lada Vesta машинасына бәрелә. Шуннан соң чит ил машинасын каршы якка ыргыта. Анда ул Nissan автомобиле белән бәрелешә. Нәтиҗәдә Lada шоферы җәрәхәтләр белән Бөгелмә Үзәк район хастаханәсенә озатыла. Зыян күрүчеләр исемлегендә 12 яшьлек яшүсмер дә бар. Аны инде чыгарганнар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.